Быйыл Татарстаныбызның 100 еллыгы һәм аны Татарстанның үзендә генә түгел, бөтен төбәкләрдә, Россия төбәкләрендә, чит илләрдә матур иттереп үткәрәләр. Урал татарлары да үзләреннән өлеш кертәләр. Свердловск өлкәсендә 40-тан артык чара планлаштырылган. Һәм әлбәттә инде менә шушы ситуация карап без ул чараларны үткәрергә тырышачакбыз. Әмма әйтәсе килгән сүз шул гына: Урал белән Татарстан арасында инде багланышлар бик күп еллар рәсми рәвештә дә, рәсми булмаган рәвештә дә матур иттереп үсеп киләләр. Безнең 1997 елдан башлап рәсми рәвештә ике төбәкнең килешүе бар. Инде 96 елдан бирле даими вәкиллек эшләп килә. 145 меңгә якын татарыбыз яши. 20-гә якын мәктәптә татар теле укытыла. 70-тән артык татар коллективлары һәм башкалар. Аны санап китсәң күп. Менә шушы бөтен санап киткәннәр исеменнән, үзебезнең татарларыбыз исеменнән Татарстаныбызны бик зур бәйрәме 100 еллыгы белән чын күңелдән котлыйсы килә. Һәм бу 100 еллык тагын да шушы багланышларны арттыруга чара булсын иде һәм шулай булып калыр дип ышанып калабыз. Бәйрәмең белән, Татарстаныбыз!